Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا Это промежуточная дата сегодня, 14-летие фонда «Иордан» со дня официальной регистрации. За это время, конечно, очень большая работа была проделана. Сотни тысяч людей, которые получили от нас разного рода помощь. Но хочется остановиться на инвалидах, которые проходят реабилитацию. Ведь наш фонд был зарегистрирован тогда, когда мы начали заниматься инвалидами. Это на самом деле спасенные жизни, потому что многие из них были на грани депрессивного срыва, были такие, которые приходили сюда как с последней надеждой. И мы очень рады видеть, когда они самостоятельно продолжают свой жизненный путь, женятся, там, устраиваются на работу и вообще живут с активной жизненной позицией. И сегодня я хочу поблагодарить вас всех журналистов и вообще наших друзей, потому что благодаря вам мы можем говорить, мы можем делать, распространять, вы показываете эту работу. Мы надеемся, что благодаря вам мир станет лучше, мир станет намного добрее. Дальнейших успехов всем вам. Барыбызда ушу Рамазан айында кулландыруларыбыз, кылган изгиликлерибиз кабул болсын. Аллах Тааля барыбызга да шушы берекетлерин индирсин. Рахмат сизге. Бүгүн биз Аллага шүкүр мешиттерге йөри алабыз, тараbitlарга баса алабыз. Менә әле сез тагын бер игелек эшлисез бит. Без иҗат кешеләре бераз җилпәрлегрәк тә була алабыз. Менә сез безне менә шулай берләштереп, безне дә иманга якынайтып, җәлеп итеп, безне дә туры юлга бастырасыз. Biz менә шушылай елда бер шушы Рамазан аенда бер күрешеп алабыз. Аллага шөкер. Киләчәктә дә менә шулай бер-беребезгә ярдәм итүчәк, сезнең хезмәтне без күрсәтеп, сезнең игелекне күбрәк таратып, башкалар да игелекнең мөһимлеген аңласын. Бәйрәм белән. Рамазан ул безнең өчен бәйрәм. Спасибо за ваше большое сердце, отзывчивость, готовность помогать любому нуждающемуся человеку, за вклад в развитие институтов гражданского общества. Желаем вам всяческих благ, здоровья, личного счастья, а вашему фонду дальнейшего роста, успеха и процветания. Амаканды журналистлар байвақыт бірге эшлилер, әмма бір-бірсін күрмейбіз дә байвақыт. Кайбер кешеләрнең намында гына елга бер күрәбез, шуңа күрә сезгә бик зур рәхмәт. Авыз ачу гына түгел, аралашу, бергә булу дигән бер әҗре дә бар. Шунысы белән дә бу бик кадерле. Шуңа күрә эшләрегез дәвам итсен. Мондый эшләрне белмим, бик авырдыр эшләргә, рухи яктан шулай ук бик зур эшләр башларлар. Анысы өчен дә сезгә бик зур рәхмәт. Ярдәм үзенең игелекле гамәлләре белән бик яхшы позициягә килә. Чөнки кемдер әйткән иде, ул хәзер бер мәкаләдән бер мәкаләгә күчеп бара булган дигән Лучшая пропаганда ислама
лучшая реклама для ислама — это ярдәм дигән сүз. Менә шуннан да шул. Игелекле гамәлләребезне һәр вакыт алга алып барырга тиеш. Мин үзем дә бик шатланам, ярдәм белән кулга кул тотып эшли алабыз. Алар күптәннән әйтәләр инде, закат фондын чакырасыз, бездә шулай ничек әллә ничек рәгәт булмасын микән шунда дип. Хәзер без аларга параллель рәвештә мазарат тапшыруны күрсәтеп барабыз. Бер атада ярдәм, бер атада закат. Күп булсыннар, тагын башкалар да кушылсын, аларны да күрсәтербез. Әгәр алар ниндидер изге эштә безне юлдаш иткәннәр икән, иншалла безгә дә савабы булыр дип өметләнәбез инде. Һәм шәхсән үземнән рәхмәт белдерәсем килә ярдәмгә. Без монда һәр вакыт көтелгән кунак, килсәк тылмай каршы алалар. Бөтен ишек төбендә торучы кешеләргә кадәр аларга рәхмәт яусым. Быел, әлхәмдүлилләһ, миңа Актау исем бирделәр бит инде. Шуннан соң менә бөтен оешмалар арасында иң беренче булып ярдәм миңа Актау хаты җибәрде. Бу кешегә карата игътибар мин әлбәттә сөендем һәм иң минем күңелемне кузгаткан сүз нәрсә булды? Биредә тәрбия кылынучы, биредә шифа алучы кешеләр белән без сезнең өчен һәр вакыт дуада дигән сүзләр бар иде. Шуңа күзләремә яшь килде. Мәдәм нинди игътибар, кешене онытмыйлар, менә шулай эш эшләгән кешене кадерлей дә беләләр. Монысы аеруча якын, кадерләй бер. Барыгызга да рәхмәт. Илдар хәзрәт, сезгә дә, Илдар хәзрәт кирәк тә. Шул изге эшләрдә бердәм булыйк һәм алга таба да шулай эшләргә, яшәргә насыйп булсын. Бу безгә аралашу өчен, очрашу өчен, фикер уртаклашу өчен шундый матур урын. Исән-сау булыйк, барысын да тоткан уразалары кабул булсын. Исәнлектә, иминлектә киләсе елда Алла безгә очрашырга язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Миңа инде кичә әйткәннәр иде, берәр шигырь укысам диеп, бисмилла. И Раббым, ярдәм бирче диеп, бисмилладан башлыйм һәр эшне. Нигә димә? Һәрбер мөселманга эшне башлау шулай тиешле. Бисмилла дип ага чишмәләр дә, бисмилла дип ага исә җилләр дә, бисмилла дип кояш нурын сибә, бисмилла дип үсә гөлләр дә. Бисмилла әйткәч шундый рәхәт була, яткан кебек әни кочагында. Рәхәт булгач, нигә онытабыз кабатларга аны кайчагында? Кояш бит әнә бер дә онытмый. Онытмыйлар исә җилләр дә, чишмәләр дә ага онытмыйлар, онытмыйлар үсә гөлләр дә. Шул изге сүз иминлекне саклый бөтен галәм, бөтен җир шарында. Аллаһ барын әгәр онытмасак, саклар әле, саклар ул тагында. Амин.